Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Пилотсыз ушу аппаратларының яңа производствосы белән танышты һәм поддоннар җитештерүне карады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов эш визиты белән Алабуга махсус икътисади зонасында булды. Берничә көн элек кенә алар төп бизәүче иде, ә хәзер чүп-чарга әйләнде. Бәйрәмнәрдән соң ылыслы агачларны нишләтергә? ГЭС бистәсендә 8-1 йортында яшәүчеләр өйләрендә булачак үзгәрешләргә әзер түгел. Моның сәбәбе нидә? Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов эш визиты белән Алабуга махсус икътисади зонасында булды. Визит кысаларында республика башлыгы пилотсыз очу аппаратларының яңа производствосы белән танышты һәм поддоннар җитештерүне карады. Тулырак калдагы материалда. Республика президенты Рөстәм Миңнехановның эш визиты җитештерү белән танышудан башланды. Проектның төп максаты Алабуга политех мәгариф үзәге студентларын заманча производствога өйрәтү. Бу поддоннар тәҗрибәле җитештерү базасында автоматлаштырылган җитештерү процесслары белән эшли белүче югары квалификацияле белгечләр әзерләргә мөмкинлек бирә. Визит кысаларында Рөстәм Миңнеханов җитештерү линиясе белән танышты һәм студентлар белән аралашты. Процесс заключается в том, что пилотные линии мы приводим роботом укладывают в компьютер, собирает мотор, укладывает его. Онан соң республика башлыгы Алабуга күзәтчелек советы утырышын уздырды. Чара махсус зона майданчыгында узды. Утырыш кысаларында 2 проект хупланды. Сегодня мы должны рассмотреть 2 проекта. Очень перспективно важно. Первый проект производства моторных лодок в Алабуге. И второй вопрос – это беспилотные летательные аппараты «Альбатрос». Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов пилотсыз очкычлар һәм моторлы көймәләр җитештерү буенча проектларны хуплады. Очу аппаратларын «Альбатрос» җаваплылыгы чикле җәмгыять җитештерәчәк. Ул моның белән 2017 елдан бирле шөгыльләнә. Хәзер предприятие мәйданы 2000 квадрат метрга кадәр киңәйтергә планлаштырыла. Планда 400-гә кадәр эш урыны булдыру. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Берничә көн элек кенә алар төп бизәүче иде. Бүген инде алар чүп-чар арасында соңгы көннәрен тора. Сүз тере чыршылар һәм наратлар турында бара. Яңа елның беренче көненнән соң ук кайбер чалулар аларны чыгарып ташлаган. Ылыслы агачларны нишләтергә икәнлеге турында хәбәрчебез сөйләр. Чыршылар һәм наратлар иске яңа елга кадәр тора алган булыр иде, әмма кайбер чалулар алар белән хушлашырга уйлаган, ерак барып та тормаганнар, подъезддан чыкканнар да ылыслы агачларны ташлаганнар. Но я смотрю, выносят около подъезда, втыкают в землю. Вот и все. Не в землю, а в снег. И поэтому, наверное, какое-то определенное место должно быть, откуда утилизировать их. Возле подъезда ставили. Все, как все, так и мы. А что, нельзя так? Йорт яны территориясендә шундый күңелсез күренеш, ылыслы агачларны шулай ук контейнерларга да ташларга киңәш ителми ди белгечләр. Чөнки алар контейнерда чүп-чарга урын калдырмый. Целую елку в контейнер лучше не выбрасывать, так как она сразу заполнит всю емкость и не оставит места для нормального мусора местных жителей. Если дерево большое, то лучше вынести ее по частям и замотать скотчем. Шулай ук чыршыларны һәм наратларны контейнер майданчыкларында калдырырга була. Андый махсус урыннар булмаса, идарәче компанияга гариза тапшырып подъезд янарында калдырырга мөмкин. Шуннан соң коммуналчылар аларны башка эре чүп-чарлар белән бергә чыгарачаклар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. ГЭС бистәсендә 8-1 йортында яшәүчеләр өйләрендә булачак үзгәрешләргә әзер түгел. Аларның сүзләренчә, вахтер постын ябу турындагы хәбәр алар өчен көтелмәгән булган. Ни өчен аларга күзәтүчесез тормыш ошамый? Хәбәрчебез Айзилә Шаймөхәммәтова ачыклады. Алар инде үз тормышларын вахтерсыз күз алдына да китерә алмый. Ул йорт иминлеге өчен дистәләрчә ел ышанычлы һәм намуслы хезмәт куйды. Ә монда шундый хәлләр көтелә. Тулай торакта яшәүчеләр вахтер булмау җитди проблемаларга һәм тәртипсезлекләргә китерәчәгенә ышана. Барыннан да бигрәк алар үзләренең балалары һәм якыннарының тормышы өчен, бүлмәләрдәге үзләренең шәхси әйберләре өчен борчыла. Дверь деревянная, сломают. У меня вещи там, у меня ребенок в комнате. Что будет? Я с женой на работе, у меня ребенок со школы придет. А если вломятся пьяные алкаши какие-нибудь?
Как мне вот здесь? Здесь я хотя бы знаю, у меня вахта. Алкашей не пропустят. Да и здесь 2,5 этаж. Хотя бы слышно то, что дверь начнут ломать. Они не имеют права распоряжаться. Это наше имущество, наша собственность. И принимать какие-то либо решения за нас. Нашли какого-то одного человека, отправили написать заявление об отказе там вахты и домофона. То есть тут решают жители. И это все делается на деньги жителей. İdare etу компаниясында uyuşma күрсәтә торган хезмәтләр арасында вахтер хезмәте карамаганлыгын белдерәләр. Минимальный перечень работ, которые обязана осуществлять управляющая компания, услуга по содержанию вахты не входит. Мы можем порекомендовать жителям данного жилого дома провести общее собрание собственников и на нем принять решение об организации данного вида услуг. Шул ук вакытта коммуналь хезмәткәрләр 8 йортында яшәүчеләрнең зур бурычлары хакында искә төшерде. Алар җыелган әҗәтләрне түләүләрен сорый. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Әгәр сезнең бер шайтырган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Тормыш һәм сәламәтлек өчен куркыныч булган күңел ачу 32-01 йорты янында рөхсәтсез тау барлыкка килгән ул балларны үзенә җәлеп итә. Өлкәннәр исә борчыла, чөнки таудан шул машиналар йөри торган парковкага алып бара. Шулар гадәттән тыш хәл булырга мөмкин дип куркам. Толырак безнең алдагы материалда. 3201 торак йорты ишек алдындагы балалар яраткан кышкы тау куркыныч һәм җәрәхәтләр алу зонасы булырга мөмкин. Биредә яшәүче халык сүзләренчә балалар машина тәгәрмәче астына ук эләгергә мөмкин. Машиналар якын бит инде балаларга, шуып төшкәндә. Могут тында повредиться итәргә. Шунысы инде куркыныч. В эту сторону-то особо опасности нет, а вот в ту сторону там машины все равно стоят у нас. Опасно то, что вот прямо к машинам уходит. Раскатятся дети и прямо под машину может попасть. Вот эти. Вот. Не оборудовано до конца, а катаются очень часто. Бу проблема белән без Ремжилстрой һәм Татпромтек идарәче компанияләренә мөрәҗәгать иттек. Әмма коммуналчылар территориядан баш тарткан. Ә монда яшәүчеләр прокуратура хезмәткәрләренә шикаят белән мөрәҗәгать итәргә әзерләнә. Алар сүзләренчә нәтиҗәләрне бетерүгә караганда бәхетсезлек очрагын булдырмый калу яхшырак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Требуется домработница на постоянной основе 919 628 99 95.